Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән башланган безнең ишек алды программасы тулы куәтенә үз эшен дәвам итә. Түбәнкама шәһәренең төзүчеләр бистәсендә урнашкан Романтиклар урамындагы 51 һәм 53 йорт ишегаллары да капиталь төзекләндерелә. Бу эшкә биредә яшәүче халык та кушылган. Себерке тырмалар белән коралланып төзүчеләр бистәсендәге Романтиклар урамында яшәүчеләр өмәгә чыга. Тырыш эш сөючән халык бердән булып 51 һәм 53 йорт ишегалларын тәртипкә китерәләр. Бирдә капиталь ремонт эшләре бара. Без бик шат безнең шушы программа безгә килүгә, шушы ишегалларын тәртипкә үзебездә салабыз. Киләчәктә чәчәкләр утыртып, матур итеп бөтен дөньяларны чистартып. Төзекләндерү Татарстан президенты тәкъдиме белән тормышка ашырыла торган безнең ишегалды программасы буенча башкарыла. Бирдә юллар норматив хәлгә китерелә, яңа парковка урыннары булдырыла. Эшчеләргә ярдәм итү йөзеннән халык җыештыру өмәсенә гаиләләр белән чыга. Кырыйларын җыештырабыз, чүпләрен җыябыз, чистарак булсын дип, үзебезгә дә күңелле, чиста булганда, чәчәкләрендә утыртырбыз, үләннәрен дә чәчербез. Эш бетсен инде. Башкарасы эшләр әле бар. Романтиклар урамында эскәмияләр һәм балалар уен мәйданчыгы урнаштырасы кала. Ремонт тәмамлангач, түбәнкамлар бергәләшеп бәйрәм табыны корырга телиләр.